Быйыл балаларның мәктәп портфеле аурая, ата-аналарның акча янчыгы җиңеләя. Яңа уку елы алдыннан канцтоварларга һәм мәктәп формасына бәяләр күтәрелде. Күпмегә артканын хәбәрчебез кызыксынды. Укучылар һәм әти-әниләр өчен дулкынландыргыч вакыт килеп җитә. Сыйфатлы, әмма шул вакытта арзан мәктәп формасын табу жеңел түгел хәзер. С глаза, конечно, да. Цены маленько кусаются. Форма подорожал, да. Цены намного дороже. Рублей на 700 брюки подорожали. И на 700 рубашки подорожали. Элек бу вакытта күпләр инде аласын алып куйган булсалар, хәзер бәяләр күзәтүдән узмыйлар. Башта мәктәп формасын кибетләрдә сайлыйлар, аннары базарга юл тоталар. Бәяләр анда да якынча 10%-ка арткан. 500-600 рублей, смотря что и как. Вот смотрите, производители Москвы мы в прошлом году продавали 2500, в этом году 3000 у нас. Укучыны канцтоварлардан мәктәп формасына кадәр тулысынча комплектлау өчен хәзер 20 меңнән артык акча кирәк. Аналитик сервисларның берсе мәгълүматларына караганда, июль аенда гына да мәктәп көндәлекләренең бәясе 284, дәфтәрләрнең бәясе 241%-ка арткан. Казанның канцтоварлар кибетләрендә дә бәяләр артты. Без эре тәэминатчылардан алабыз. Алар безгә бәяне күтәрсә, без дә күтәрергә мәҗбүрбез. Бәяләр күтәрелүе нигездә чит илләрдән товар алып кайтучыларда. Аларның бәяләре 60%-ка кадәр артты. Экспертлар моны катлаулы логистика белән бәйли. Точки поставок и логистика очень сильно. Бәяләр яңа логистик шылбырлар булдыру барабәренә кимиячәк. 2022 елда планлы тикшерүләр үткәрү прокуратура органнары белән килештереп, Россия президенты йөкләмәсе буенча үткәрелә. Экспертлар билгеләп үткәнчә, хәзер бәяләр үсми. Күп балалы һәм аз керемле гаиләләргә инде традициягә кергән мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында ярдәм итәләр. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.